Hayırlı kеш эфирдә Татарстан хәбәрләренең җомга чыгарылышы, алар белән таныша башлаганчы Тасырның 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларны күзәттек. 1943 елның 14 августында Казанда Игорь Курчатов җитәкчелегендәге фәнни яшерен лаборатория төзү турында карарга кул куелган. Ул атом төш энергиясен өйрәнү белән бәйле була. Соңрак ул лаборатория Курчатов институты дип атала башлый. 1969 елның бу көнендә СССР Министрлар Советының Чаллыда яңа завод төзү турында карары чыга. Монда инде декабрьдә эш башлана. 1976 елда исә КАМАЗ конвейерыннан беренче йөк машинасы төшә. Бүген завод дөньяның иң билгеле 20 заводы исемлегенә керә. Аларның төрле илләрдә 109 предприятиесе эшли. Хәзер бүгенге яңалыклар белән танышыйк. Adımlar ышанычлы булсын өчен. Безнең җегетләр, кызлар анда кирәк булачак. Укытучыларның август киңәшмәсендә нинди бурычлар куелды? Гөлнас Сайфетдинова тыңлады. Урман арты бистәсендә алтын хыял. Бик зур, бик уңайлы, һәрбер цех бар, һәрбер кирәкле эш өчен. Яңа төзелүче иң заманча балалар бакчасы уңайлыкларын Фәйрүзә Мәҗитова барып күрде. Цифрлы кибет һәм блоннар дөньясы. Хәерле сәгатьләр булсын. Татарстанда цифрлы кибет челтәрен ничек үстерергә җыйналар һәм экопарк үсешен нәрсә көтә? Блоннар янында Айзат Шаймарданов та булып кайтты. Умыртка баганасы авыруларын робот дәвалаячак. Америка докторы күрсәтте, ничек кулланырга бу аппарат белән. Әлеге җиһазның мөмкинлекләрен Чулпан Касымова күреп кайтты. Бу көннең төп вакыйгасы бүген Алабугада республика мөгаллимнәренең август киңәшмәсе узды. Быел ул гомумән беренче тапкыр яртылаш онлайн рәвештә оештырылды. Монда 250 генә укытучы чакырылды, әмма вакыйгалары күп иде. Киңәшмәне 1 сентябрьдә ачылачак. Адымнар Алабуга күп телле мәктәбендә үткәрделәр. Анда республика җитәкчелеге катнашты. Мәгарифтә бүген ниләр бар? Гөлнас Сайфетдинова. Белем бирү сыйфаты белән дан тоткан Алабуга бүген дә бу юнәлештә алга бара. Эш сәфәре вакытында президент моңа тагын бер инанды. Менә элеккеге 5нче мәктәп КФУныкы итеп яңартылган. Монда һәр тармак буенча аерым профильле сыйныфлар бар. Университет мөгаллимнәре укучыларга гына түгел, укытучыларга белем бирәчәк. Бу яңа форматны президентка күрсәттеләр. В 1888 году открыто было ремесленное училище. Политехника күллиятендә дә яңалык. Монда хәзер Алабуга икътисади зонасы өчен кадрлар әзерлиләр. Ул ресурс үзәк буларак эшли. WorldSkills мирасыннан файдаланалар. Соңгы берничә елда 10 000 кеше укытылган. Шулайда укытучылар башкаласы саналган Алабугада төп вакыйга бүген Адымнар Алабуга күп телдә белем бирү комплексы. Ул 1 ел ярым эчендә торгызылды. Комплекс шәһәрнең иң зур, яшь һәм тиз үсә торган микрорайонында урнашкан. Беренче йортлар 10 ел элек салына һәм монда инде бүген 25 меңнән артык кеше яши. Моңа кадәр нибары бер мәктәп эшләгән. Комплекс полилингваль, билингваль мәктәп һәм мәктәпкәчә белем бирүне берләштерә. Укыту 3 телдә барачак. Цифрлы лаборатория, стахана, бассейннар, спорт һәм хореография заллары, кванториумы бар. Бу проект Минтимер Шәймиев тәкъдиме Рөстәм Миңнеханов теләктәшлеге белән тормышка ашырыла. Белемгә һәм килешеп яшәргә. Они призваны стать моделью современной школы, обеспечивающей качественное образование на русском, татарском и английском языках. В соответствии с Конституцией Российской Федерации гарантирует Конституция всем народам право на сохранение родного языка, создание условий для его изучения и развития. В статье 69 добавлен пункт о том, что государство защищает культурную самобытность всех народов и этнических общностей Российской Федерации. Монда меңгә якын бала укыячак. Аларны 1 сентябрьгә көтәләр. Гади итеп әйтсәк, бу зур бер мәгариф комплексы. Эти комплексы призваны не только обеспечить конкурентоспособное образование на русском, татарском и английском языках в соответствии с государственными образовательными стандартами Российской Федерации, но и стать прогрессивными методическими площадками по совершенствованию системы образования в Республике Татарстан, а в перспективе и в России. Белемне сыйфатлы балаларны акыллы итәр өчен мәгарифкә ниләр җитми. Бүген конференциядә сүз шул хакта бара. Ул пандемия аркасында онлайн форматта да оештырылган. Залда 250 генә укытучы, калганнар интернет аша карый. Соңгы чирекне дистанцион укытып тәмамлаган мөгаллимнәргә илнең мәгърифәт министры рәхмәтен җиткерде. Никаких вспышек заболеваний среди наших школьников
Шунсы сөендірі, балалар арасында авыручылар булмады. Берникадәр авырлыклар булды үзе, әмма укыту процессы туктатылмады. Коронавирус бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләренә дә шактый йогынты ясый. Білім дәрәҗәсе түгел предметлар буенча сайрак килеп чыга. Иң кирәкле вакытта укытучылар янда булмый. Общество получило новый вызов в виде карантинного режима. Это заставило все образовательные организации республики перейти в дистанционный формат обучения. Он продемонстрировал устойчивость нашей системы образования. Министр тагын бер яхшы яңалык җиткерә. Балалар бакчасында урын җитмәү мәсьәләсе хәл ителү алдында. Тәэмин ителеше 97%-ка җиткән, ә 22 елга ясли яшендәгеләрдә тулысынча урынлы булачак. Шул рәвешле соңгы 10 елда иң мөһим социаль мәсьәлә шишеләчәк. Бу мөмкинлекне республика һәм илкүләм проектлар бирә. Демография, мәгариф, фән проектлары буенча быел гына 5 миллиард сумнан артык акча бүленә. Нәтиҗәсен бүген федераль дәрәҗәдә бәяләделәр. Большая работа и присутствие Татарстана во многих. Татарстан илкүләм федераль проектларда актив катнаша. Бу республика өчен бик тә мөһим. Федераллар билгеләп үткән тагын бер уңыш бездә егыда 100 балл җыючылар. Быел 239, димәк узган елгыдан 40-ка артык. Аларны бүген президент шәхсән котлады. Сезнең тырышлыгыгыз республиканың бу өлкәдәге эшенә куелган билге ди ул. Менә шулай ук МГУга, высшая школа экономика, Екатеринбург, Санкт-Петербург вузларына чакырдылар. Ләкин шуңа да карамастан мен үзебезнең КФУның ИТИС югары уку мәктәбен сайладым. Высшие учебные заведения Татарстана, Москвы, Санкт-Петербург. Но я думаю, что никаких ограничений нет. Я всегда говорю, чтобы ребенок, где хочет учиться, он должен учиться. Но мы хотели бы сохранить наши контакты с вами, связи, чтобы после учебы, если уедете куда-то учиться, смогли вернуться в родную республику. Укучы кайда гына булмасын, белем тигез дәрәҗәдә бирелергә тиеш. Бу президент куйган бурыч. Менә бүген дә авыл мәктәпләренә 200 яңа автобус тапшырылды. Обеспечить конкурентность любого ребенка. А это можем мы только за счет создания базовых школ, перемещения наших детей. Ведь каждый из нас родитель. И мы каждый день, когда твой ребенок уходит в школу, думаешь, как он дошел. Вот система школьных автобусов, она очень важна. Беренче сыйныфка баручыларны да тигез итеп әзерләячәкләр. Алар мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе буенча бүген яңа букчалар алды. Яңа уку елына тагын бер бүләк. Татарстанда һәр мәктәпне югары тизлекле интернетка тоташтырачаклар. Президент яз көне куйган бурыч үтәлгән диярлек. Киләсе атнада 1000нче уку йортында сыйфатлы һәм тиз эшли торган интернет булачак. Алабуга районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Білім тәрбие темасын дәвам итәбез. Казанның Киров районындағы Залесный бистәсендә алтын хыял дип аталган яңа балалар бакчасы төзелә. Ул 340 урынга исәпләнгән. Әлегә республикада шуның кадәр бала сыйдырышлы бердән-бер бакча. Ел ахырына андыйлар 3 булачак. Залесныйдагы бакча 20 августта ачылырга тиеш. Иң зур бакчадагы шаккаткыч шартларны Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Әллә каян күренеп торучы мәктәп кадәр зурлыктагы бу бинаны балалар бакчасы димәссең дә. Аны яңа проект буенча нәниләр өчен төзиләр. Ул урман артында булуга карамасан үзенчәлекле дизайны белән аерылып тора. Район хакимияте тәкъдим иткән төзүчеләр хуплап рәсемдәгечә итеп ясарга булган. Бу безнең тәҗрибәдә инде 4нче садик. Бүгенге көндә 2 садик Азнакай һәм Әлмәт муниципаль районында ачылды. 340 урынга исәпләнгән 2 садикны август аенда тәмамларга планлаштырабыз. Монда эшкә ел башында тотыналар. Бригада 100 кеше, тәүлек буе хезмәттә. Бүген төнлә пәрдәләрне элгәннәр, караватларны куялар, шкафлар җыела. Планда яңа елга ачылырга тиешле бакчаны Татарстанның 100 еллыгына өлгертергә тырышалар. 2 катлы балалар бакчасында 18 төркем булачак. Монда саф татар төркемнәре дә була. Асылда тәрбия татарча да, русча да алып барылачак. Түгәрәкләр өчен аерым бүлмәләр каралган. Монда махсус янгын куркынычсызлыгы системасы урнаштырылган. Андый-мондый хәл була калса, чыккан төтенне менә шундый аерым җайланмалар суырып алырга мөмкинлек бирә. Сабыйларның аяклары туңмасын өчен идәнне дә җылытканнар. Заведующийлар, ранаулар бездән сораулар, анда шул теплый пыллар куярга. Ул вопрос так от года в год бара, что-то решаться ителми. Монда инде без руководство белән сөйләшеп, үзебезнең чыганаклардан үзебез ясадык теплый пыллар. Кабинетлар күп, пищеблок, аерым бер блок бик зур, бик уңайлы. Һәрбер цех бар, һәрбер кирәкле эш өчен цех бар, аерым.
Шуңа күрә бик чынлап та хыял бу балалар бакчасы. Әлеге төрле төсле балалар мәйданчыгын күреп, үзең үк уйныйсы килә башлый. Монда барлык шартлар да тудырылган. Әйтик, уенчыклар өчен урамда махсус бүлмә дә бар. Бу тәрбиячеләр хыялы. Бу бакча 340 балага исәпләнгән. Әлегә ул иң зур бакчаларның берсе булачак. Быел демография илкүләм проекты буенча Татарстанда 22 бакча төзелә. 7се Казанда, 3се Ярчалыда, 2се Түбән Камада, калганнары районнарда. Гомумән соңгы 10 елда республика программасы буенча 239 бакча салынып, 37 мең урын булдырылган инде. 22нче елга кадәр 49 яңа бина сафка кертелергә тиеш. Фирүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Урак тулы куәтенә бара Татарстандагы чәчүлек мәйданнарының 46%-нда ашлык суктырылган. Бүген Татарстан президенты Мамадыш авыл хезмәтчәннәре белән очрашып, эш барышы белән танышты. Районда уңышның уртача күрсәткече гектарыннан 43 центнер, 182 тонна сөт савалар. Рөстәм Миңнеханов Түбән Тәкәнеш авылындагы спорт комплексында да булды. Ул инвестор кеше белән төзекләндерелгән. Үзәктә мини-футбол өчен зур зал, көрәш мәйданчыгы, тренажерлар, теннис уйнау өчен урын каралган. Авыл хезмәтчәннәренә президенттан төп киңәш. Үзегезне дә саклagыз, сезне семьяларыгызны да саклagыз, сезнең белән эшләгән кешеләрне дә саклagыз. Көн саен безнең 30 кеше чирли официально, әле бессимптомный бар. Балык бистәсендә урнашкан кыргый хайваннар фермасы туристларны җәлеп итәчәк. Монда балыкчылар, аучылар, табигатьтә ял итәргә теләүчеләр килер дип көтелә. Бүген Боланнар үрчетүче ферманы президент килеп карады. Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, Боланнар районның бер үзенчәлеге. Ул һәм бераздан бу туристлар маршрутына әвереләчәк. Президент бүген әйтеп үткәнчә, мондый проектлар табигатьне сакларга ярдәм итә. Авыл тормышын байыта һәм яңа эш урыннары булдыра. Гомумән, балык бистәсендә тагын бер үзенчәлек бар. Әйдәгез шуннан башлыйк. Татарстандагы беренче цифрлы кибет бу Чыршылы елга авылына килеп туктауга Рөстәм Миңнеханов шушында керде. Кибетнең ничек эшләвен президент үзе тикшереп карады. Да, хлеб. Вы можете еще что-то взять, например. Кибетнең эш тәртибе бик гади. Моның өчен үзең белән банк картасына булырга тиеш һәм үзең теләгән товарны, азык-төлекне сатып аласың. Шуннан соң тамбурга чыгасың. Һәм менә барысы да күрсәтелгән. Бары тик түләргә генә кирәк. Һәм вассалам. Бу эшкә авылда кибетче таба алмагач тотыналар. Хәзер аның урынына 14 камера. Әлеге системаны Татарстанның ясалма интеллект буенча вәкаләтле вәкиле Булат Җамалиев тәкъдим иткән. Монда үлчәүләр бар. Монда карасак, аска күрәсез үлчәүләр һәм артта да монда бар компьютерлар. Шул үлчәүләр белән эшлиләр алар, шул компьютерлар. Урлау мөмкинме монда? Алдала буламы бу системаны? Була. Ләкин без аны беләбез, кайчан кеше урлады. Балык бистәсе районында шундый 7 кибет салмакчылар хәзер Чыршылы елганы чын цифрлы авыл дип атарга була. Монда өлкәннәр дә, яшьләр дә телефонда утыра, телефон тотмаса Wi-Fi кушып куялар. Разим Таҗиев та ишек алдында Wi-Fi аша гына элемтәгә чыга. Кулланмыш инде хәзер тормыш. Яме шуннан дип әйтәм. Өйдә тормыш иптәше белән әби телевизор карый, иярченле теленка аша. Шунда ук улы белән видео элемтә аша аралашырга өлгерә. Чыршылы елга авылынан башка авылга юл белмәсәң, навигатор кулланалар. Разим Таҗиев картадан Степановкага юлны үзе күрсәтә. Степановка менә шестая речканы. Степановка авылында районның танылган кыргый фермасы урнашкан. Монда бүген Рөстәм Миңнеханов килде һәм фермада үстерелгән 25 булан маралны урманга җибәрде. Татарстан урманнарына буланнарны 2017 елда чыгара башладылар. Ул президент тәкъдим итте. Безнең якларда кайчандыр булган хайваннарны кайтару максатыннан. Менә ул тарихи кадрлар. 1 августтан безнең 2000 турист килгәннәр. Нәрсәсе белән кызыксындыра? Беренче пятнистый олень и марал. Карыйлар, ашаталар, балалар белән бик мактанып җидиләр инде. Кыргый ферма экотуристик паркына инвестор 150 миллион сум акча кертмәкче. Монда кунак йортлары, кунакхана, ресторан, укыту үзәге, зоопарк эшләнәчәк. Кыргый фермада 44 эш урыны булыр дип көтелә. Балык бистәсе районыннан Айза Шаймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Татарча скетч, җырлар, шәһәр һәм авыл тормышы социаль челтәрләрне татар контенты ничек яулый. TikToktагы татарча видео язмаларны 220 миллионнан артык кеше кереп карый. Тулырак реальное время интернет басмасыннан укыгыз.
Татарстанда театр, кинозаллар, цирк һәм аквапарклар ачылачак. Республика чикләүләрне бетерүнең 3нче этабына рөхсәт алды. Хөкүмәтнең төгәл даты белән карар чыгаруын көтәләр. Бүген бу хакта Роспотребнадзордан Любовь Авдонина хәбәр итте. Тик залда тамашачылар ара калдырып утырырга тиеш. Моннан тыш сеанслар арасында бүлмәләр даими җилләтеләчәк, дезинфекция үткәрүдә каралган. Шулай да күп кеше катнашындагы массу күләм чаралар, кальян бүлмәләре, бина эчендә урнашкан балалар майданчыклары эшчәнлеге һәм дискотекалар үткәрү катгый тыела. Обязательно перед открытием это генеральная уборка. Тик яки бу залны ачыр алдыннан ныклап җыештыру мөһим. Вентиляция системаларында төгәл эшләргә тиеш. Һәр кеше куллана алсын өчен антисептиклар куелачак. Бинага кергәндә барлык хезмәткәрләрнең дә тән температурасы үлчәнә. Казанда вакытлыча ачылган ковид госпитальләрен ябарга җыеналар. Хәзер коронавирус дип шикләнелгән пациентларны яңа ачылган йогышлы авырулар хастаханәсенә күчерәчәкләр. Башка медицина оешмалары халыкны планлы рәвештә кабул итә башлаячак. Сугыш ветераннары госпитале һәм республика клиник хастаханәсенең травматология үзәге дә элеккеге режимга кайтырга җыена. Для того, чтобы их правильно открыть, должны пройти целый комплекс мер. Медицина оешмаларын дөрес итеп ачу өчен күп санлы чаралар күрергә кирәк. Пациентлар ярдәмне коронавирус башланганчы ничек алса, хәзер дә шулай булырга тиеш. Татарстанлылар вирусны ялдан алып кайта башлаган. Бер атна эчендә 4 шундый очрак теркәлгән. Туристлар Кырым һәм Краснодар краенда ял иткәннәр. Шул ук вакытта бүген генә тагын 2 кешенең коронавирустан үлгәнлеге билгеле булды. 66 яшьлек Казан кешесе ветераннар госпиталендә яткан, икенчесе Ярчаллы кешесе 79 яшьлек булган. Татарстанда бүгенгә коронавирус йоктыручылар саны пандемия башланганнан бирле 6000-нән артып китте. Узган тәүлектә тагын 30 очрак ачыкланган, 20се Казаннан, Лаешта 2 очрак, калган районнарда берәр кеше. Хәзер умыртка баганасы авыруларын робот дәвалаячак. Безнең республикага Россиядә беренче буларак шундый 8 җиһаз алып кайтканнар. Аның һәр кайсы 10 миллион сумга якын тора. Өчесе Казан, икесе Ярчаллы, Иннополис, Әлмәт һәм Түбән Кама хастаханәләренә урнаштырыла. Алар белән кайчан дәвалый башлыйлар? Чулпан Касыймова сорашты. Бандаж на поясничный отдел позвоночника. Әлеге аппаратны Америкада уйлап табалар, Кореяда җыялар. Тышкы яктан ул роботны хәтерләтә. Җиһаз кешенең буена туры китереп көйләнә. Як-яктан махсус кайышлар белән беркетергә кирәк. Дәвалау яткан килеш башкарыла. Программасын авыруның диагнозына карап билгелиләр. В результате лечения дәвалау барышында кан әйләнеше яхшыра, авыртулар басыла һәм умыртка баганасы дисклары кислород белән баетыла. Кеше үзен яхшырак хис итә башлый. Дәвалау курсы берничә атнага сузылырга мөмкин. Пациентның авыру дәрәҗәсенә карап, бер сеанс көнгә 10 минуттан 40 минутка кадәр җитә. Чувствую вытяжение спины. Мин аркамның әкренләп тартылуын сизәм. Умыртка баганасы авыру белән 10 ел интегәм инде. Минемчә, аның ярдәмендә дәвалану хәзер күпкә нәтиҗәлерәк булачак. Мондай җиһазларны Татарстанга 8 дайна сатып алалар. Хәзер ул Казандагы эш медицина оешмасында бар. Шуларның берсе 21нче сыргаухана. Биредә умыртка баганасы авырулары белән интегүче 6000-нән артык кеше исәптә тора. Әлеге җиһаз сыргауханәгә узган атнада китерелә. Хәзер биредә табиблар өйрәнүләр үтә. Әлеге аппарат операциисыз дәвалану мөмкинлеген бирә. Ләкин каршы йогытысында онытмаска кирәк. Это заболевания сердечно-сосудистой системы, аневризма аорты, онкологические заболевания, туберкулез. Элегрәк мондай авырулары булган кешеләр тренажерларда шөгыльләнә. Альбина Юрасова әлеге җиһаз кайтуын беренчеләрдән булып ишеткән. Бу аппарат миңа кирәк. Проблемалар позвоночникта минем күп. Бөтен республика белгечләренә укытулар узды. Америка докторы күрсәтте, ничек кулланырга бу аппарат белән. Белгечләр сертификат алды. Хәзер инде менә дүшәмбедән ярдәм күрсәтә башлыйбыз. Әлеге аппаратта дәвалану бушлай булачак. Чулпан Касыймова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Кунакчылыклары, сөтле чәй һәм милли ризыклар белән сыйлауда ачык йөзле, киң күңелле булуларында чагыла. Тырышлар телләрен һәм гореф-гадәтләрен саклыйлар. Томски татарлары турында әлеге өлкәдә яшәүчеләр шулай ди. Милләттәшләребез бу төбәктә халык саны буенча 2нче урында тора. Татарларның Мәккәсе саналган Казан белән Элемтәдә яшиләр. Тассирның 100 еллыгын үз бәйрәмнәре кебек кабул итәләр. Томск шәһәре Томск өлкәсенең баш каласы Себернең көнбатышында урнашкан. Казаннан 2000 чакрым ераклыкта. Тик татар сөйләме, татар җырлары шәһәрнең нәкъ уртасында яңгырый. Мин барам Казанга. Руфания Закирова шагыйрә, Томск районының Казанка авылында туып үскән. Аның шигырьләре татар халкына һәм туган телгә мәхәббәт белән сугарылган. Туган телем, ятып калгам, синнән мин адашып. Юлчы кебек бүген чабам, артыңнан саташып. Үтеп барган составларга бүген мин үреләм.
Сүзлекләргә качан карап, сине бераз беләм. Бу татар бистәсе мәдәни мирас статусын алган. Үзенчәлекле йортлар, тәрәзә кәрнизләрендәге милли орнаментлар туристларны җәлеп итә һәм Томский татарлары тарихы турында сөйли. Алар биредә 17 меңнән артык. Халык саны буенча 2нче урында торалар. Томск шәһәре Яушта татарлары яшәгән урында төзелгән. Заманында алар үз теләге белән рус дәүләтенә кушылган була. Впервые я услышал татарскую речь и вот эту особенность использования рода. Николай Пагадаев Томск университеты доценты төркиләрнең мәдәниятен өйрәнгән кеше. Җирле татарларның сөйләм үзенчәлекләре белән генә түгел, аларның кунакчыллыгы белән дә таныш. В конце 60-х 60 еллар ахырында сеңлем белән мине Юрта балык дигән татар авылына алып бардылар. Аларның киң күңелле һәм кунакчыл булуын шунда күрдем. Алар безне бөтенләй ят кешеләрне үзләрендә кундырдылар. Журналист Татьяна Веснина кичкенәдән үк татарлар белән аралашып үскән. Аларның ачыклыгы һәм кунакчыллыгы бар нәрсәдә көн күрешләрендә, тарихында, мәдәниятләрендә чагыла ди. Соседями были татарские семьи. Күп кенә күршеләрем татар иде. Мин кергән саен сөтле чәй эчертәләр иде. Минем өчен сөтле чәй татар милли сые. Татарның ачыклыгын, кыр күңелле булуларын аларның биюләре дә күрсәтеп тора. Томскидагы милләттәшләр үзләрен зур татар дөньясының аерылгысыз бер өлеше итеп тоя. Тайсырның 100 еллыгы алар өчен дә зур бәйрәм. Алар безнең өчен терәк тә, ышаныч та, үрнәк тә. Зурлыйбыз без Татарстанда. Безнең өчен ул безнең халыгыбызның үзәге. Без бер ана балалары кебек кая да яшәсәк тә, горурланабыз Татарстан белән. Казан безгә бер маяк булып, өмет тарата, юл күрсәтә. Татарстанда иминлек, муллык, бәхетле матур тормыш телибез. Без бергә, без булдырабыз. Глазмир Халилова, Елена Сафиуллина, Яңа Гасыр каналы. 30 августта республикабызның туган көне. Өйдә генә утырып зур концерт тамаша кылып булачак. Яңа Гасыр каналы бәйрәмгә үз бүләген әзерли. 30 августта безнең тамашачылар 3 сәгатьлек фильм-концерт карыйлачак. Эстрада йолдызлары татар һәм рус телләрендә җырласа, танылган шәхесләр 30 ел элекке тарихыбызга алып кайтачак. Алия Хәйретдинова репортажы. Бүген Мәдәният институтының концерт залы төрле төстәге утларга күмелә. Сәхнәдә эстрада артистлары күмәкләшеп җыелмый гына төгәл график буенча һәркем үз җырын башкара. Бүген республика көненә багышланган төп концертны яздыралар. Республиканың суверенитет алуына 30 ел бүләккә 30 җыр, 30 тарихи сәхифә. Концертның иң катлаулы өлеше әлегә сер булып кала. Сүз тарихка багышланган күренешләр турында. Аны бер ай элек төшерә башлыйлар. Республика белән бәйле аз билгеле булган фактларны шул чорда эшләүчеләр сөйли. Ул еллардагы бәйрәмнәр бик матур узадыр. Алар халыкчан. Алар һәрбер авылда, һәрбер район үзәгендә, безнең Казан шәһәреннән ишек алларында урысы, татары, чувашы, мордвань, украиннар бөтене без бергә, бердән булып матур итеп бәйрәм итәйдер. Тукайның туган тел җырын җырладык. Беләсезме, мин монда кешеләр кичергән хисне аңлатып та бирә алмам, һәм тырышмам да. Bütün zal җылый. Төрле вакыйгалар була съемка вакытында, инде аның бөтенесен дә тамашачылар белергә тиеш түгел, чөнки алар кадр артында кала торган вакыйгалар һәм хәлләр. Инде ахыр чиктә тамашачыларыбыз менә шушы фильм-концертны карагач, республикабыз өчен горурланып, шушы илдә яшәүләре өчен горурланып утыралар. Җырларның тарихка үрелеп баруы режиссерлар идеясе, артистлар исә тамашачыга сусаган. Һәрбер сәхнә чыгу безнең өчен бәйрәм, артистларга бүгенге көндә. Шуңа күрә бу матур бәйрәм көнне менә шундый форматта концерт тапшыра алуыбызга да бик сөйнәм. Мин үзем дә дулкынланам, һәм шушы көнне көтеп торам. Камера гына булсамы, тамашачылар утырса, барыбер барлык артистлар сәхнәгә чыгып, бөтенләй үз энергиясын бирәләр. Халык алдында җырласаң күңеллерәк булыр иде. Ләкин инде кызганычка каршы ситуация шулай бит. Шулай булгачтан, әле менә шушылай концертлар яздыра алганга дагы сөендек. Бүген яңгыр сибәли, инде 30 августта һава торышы нинди булачак, беркем дә әйтә алмый. Әмма безнең тамашачыбыз борчылырга тиеш түгел, чөнки 3 сәгатьлек концерт иләренә үк килеп җитәчәк. Җырлар гына түгел, әле 100 еллык тарихыбыз турында кызыклы сәхифәләр дә булачак. Алия Хәйретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, үзегезне саклагыз, исән-имин булыгыз.
Исәнмесез, эфирда һава торышы. Сезнең гайначының мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастер белән берлектән эшкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның өчде проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон номеры 260-766. Данил Мастерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазна кайда болытлы, яңгыр явачак, 19 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада сүрән көн, явым-төшемнәр 18 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида яңгыр, җылылык 16 градус. Төньяк көнбатыштан циклон йогынтысында шулай ук яңгыр явачак, җылылык нибары 15 градус. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа чүпрәледә болытлы, явым-төшемнәр 15 градус. Чистая Нурлатма Мады Чирмешәндә шулай ук яңгыр көтелә 17 градуска кадәр җылы була. Республика халкының күп акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. Августның 1-ннән 31-на кадәр Икона аптека от склада, Бережная аптекаларында покупай выгодны ташлама белән сатып ал акциясе дәвам итә. Үзегезне саклагыз, сәламәт булыгыз. Покупай выгодно в аптеках Икона, аптеках от склада и бережных аптеках. Нурофен Экспресс 219 рублей, Тантум Верде 259 рублей, Троксивазин 349 рублей. Покупай выгодно в аптеках Икона, аптеках от склада и бережных аптеках. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологиялар кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авыр түбәдә хәрәкәтләнү җиңелләшә. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Мәркәзебез Казанда яңгыр явачак, 14-16 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Сезнең өчен янә бер мәгълүмат. Акбарс домнан фатирлар аена 6500 сумнан ипотека. Кайда без, шунда сезнең өегез. Белешмәләр өчен телефон 295-77-77 һәм akbarsdom.ru сайтында карагыз. Учись в Казани, живи с Акбарсдом. Квартиры в ипотеку от 6500 рублей в месяц. Звони 295 77 77.